Бүген мәдәни үзәктә гаилә көне уңаеннан гомерләрен балаларга билим һәм тәрбия бирүгә багышлаган укытучылар гаиләләрен хөрмәтләү тантанасы узды. Районда шундый 17 пар укытучы гаиләсе яши. Араларында инде 400 елга якын иңне-иңгә куеп тату гомер кичерүчеләр дә, гаилә карабына күптән түгел генә аяк басучылар да бар. Аларны район башлыгы Марсель Шайдуллин тәбрикләде. Иң үрнәк гаиләләр, безнең инде иң хөрмәтле кешеләребез. Siz инде безнең балаларыбызны тәрбиялисез, үстерәсез, укытасыз. Шуның өчен инде сезгә бик зур рәхмәт. Сезнең алда баш иябез. Балаларыбыз инде безне шатландырсын, бәхетле булсыннар, тәртипле булсыннар, бишлегә, дүртлегә укысыннар. Ул инде безнең өчен аңардан да зуррак шатлык юк. Тантаналы чараны балалар иҗат коллективлары җыр-биюләре белән ямьләде. Встретились мы в 2009 году, когда начали учиться в Башкирском государственном университете. И потом, после окончания, еще поработали, потом только поженились. Да, постоянно почти работаем вместе в одной школе, но вот сейчас мы работаем, она во второй, я в третьей. Любим спорт, увлекаемся, постоянно возле ребенками, легкоатлетикой. Нас познакомили друзья, мы тогда учились в университете. Встретились в Казани. Да, начали встречаться, потом он в армии, что после армии поженились. У вас же еще и отец учителем. Да, отец учитель, тетя тоже учитель. У вас династия учителей же? Брат еще Получается учитель. так, что брат тоже, наверное, учитель. Поэтому, наверное, выбрал эту профессию, потому что, несмотря на них, они были мне примером. Мин 31 ел мәктәптә хезмәт куям. Гаяз 27 ел. 27 ел. Бүгенге көндә 2 бала, 2 ул тәрбияләп үстерәбез. Алар шулай ук сәнгатькә бик хәвәс. Укытучы булырлармы юкмы, асын тәгаен генә әйтә алмыйбыз. Бүгенге көндә, но Алла бирсә инде, безнең юлдан китәрләр дип ышанып калабыз. Менә ике укытучы гаиләдә бик авыр түгелме? Юк. Юк, бик тә җиңел. Менә педсоветны әгәрдә мәктәптә эшләп бетереп булмаса, без аны өйдә үткәреп бетерәбез, фикерләшәбез. Ризат Фәхретдиннең сүзләре белән гыйлем юлы бик кадерле юлдыр, ләкин бик мәшәкатьле һәм авырдыр. Шулай булса да аның эше бәхеткә, ахыры камиллеккә барып тоташадыр.